Җәвит абыйның резиденциясе шул буламы инде? Яшьмәсә дә килеп җиттек бит тә, исәннәрмесез, егетләр? Соң бит монда үзебезнең егетләр генә. Җәвит абый үзе кая икәнсең? Үзен чакырды кунакка. Әллә катнашырга уйламадым икән. Белмим бит. Җәвит абый! Әйтәләр бит, чакырылмаган кунак хуже татарина дип, бу шулай килеп чыктымы инде хәзер? Соң без бит татарлар түгел, без мишәрләр. Шулай шул, без мишәрләр. Җәвит абый! Эй! Кая исең? Исән, я сызгырасың? Исәннәрмесез? Җил чыга! Акча булмый сызгырырга. Мәйтә көтү кайтты дип тора, кунаклар килгән икән. Нихәл? Ай, егетләр! Ах, егетләр, мин бит сезне әле, мин әйтәм, бераздан килерләр, әле бу вакытта көтмәгәнем. Сез иртәрәк килгәнсез, башка юлдан килгәнсез ахыр. Мин бит икенче юлдан сезне Казанның читендә көтеп торадыр идем. Беләм бит мин, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле кунаклар, мишәрләрнең алар без йөргән юлдан йөрмәгәннәрен. Шуңа күрә аларның үз юллары. Но, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле кунаклар, таныгансыздыр, танымасагыз танытырбыз. Булар таныта торган мишәр егетләре каян килгәннәр дип утырасыңмы? Сүпрәледән! Ай, Сүпрәледән түгел, Дрожанойдан! Дрожанойдан! Ах, тарт гармуныңны! Эх, рәхмәт, но гармунчыларыгыз да гармунчыларыгыз. Булар нинди егетләр, ә? Булар кайсы авыл егетләре? Булар үзебезнең Чүпрәле халык баянчылар ансамбле. О, булар бит сирәк. Күпме гармунчы? 4 гармунчы уйнап торсын әле җәмәгать. Җырлыйсы килә, биисе килә. Ринат, дустым, мин сине таныйм. Син Чүпрәле мәдәният йортында халык театрының главный баш режиссеры, экономисты, счетоводтах, бухгалтер завсклады. Һәм инде синең белмәгән, эшләмәгән эшең юк. Шулай бит? Рәхмәт, Җәвит абый, зурлаган өчен. Менә бу матур ханым белән мине таныштырып китә әле, тамашачылар Әйе. тапшырсын. Кунакларыбыз белән таныштырып китәбез. Безнең матур кызыбыз Дрожанойның музееның җитәкчесе Гөлназ Җаббарова була. Ай, Гөлназ! Җәвит абый, ашыкма инде. Әле бит киләсе кунакларыбыз күп тагын. Күпмени? Әйе. Менә мин, беләсеңме, менә кызлар турында сөйли башласагыз, мин тик тора алмыйм, биисе килә. Мин аны сиздем инде. Әйе. Менә Гөлназ, әле фамилия Җаббарова бит. Әйе. Ах, Гөлназ, бәгырем, музей директоры ди. Әйе. Шулаймы? Шулай. Эй. Туган якны өйрәнү музее директоры. Туган якны өйрәнү музей Әйе. директоры. Шуңа күрә әле туган як турында, Дрожаной турында, Чүпрәле районы турында тәфсилләп барысын аңлатып бирәчәксең. Әлбәттә. Ага. Егетләр, болай итик. Сез килмәгән кунакларны каршы алырга барыгыз. Каршы алыгыз, уйнап. Ә килгәннәрен без монда чакырабыз. Әлбәттә, яхшы. Бас! Җәвит абый, әйдә әле, менә безне шушы студиягә килгән кунаклар белән таныштырып үтик әле. Таныштырыйк. Менә беренче кеше турында таныштырып үтәсең килә. Ул безнең Рөстәм Низамов, Чүпрәленең талантлы егетләренең берсе. Үзебезнең Салаватыбыз Рөстәм Низамов. Рәхим итеп каршы алыгыз. Ә, каршы алыгыз үзен. Алма бирле, алма бирле, алма чәчәге терле, башкаларга күздә салмыйм сине күргәннән бирле. Эх, алма агачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Сәмсез. Ай, Рөстәм! Алма бирле, алма бирле, алма чәчәге төрле, башкаларга күздә салмый сине күргәннән бирле дип миңа карап җырлый, аңа карап җырла! Рөстәм, бик шат, но мактадылар, Салаватыбыз диләр, ә? Салават белән тиңләгәч инде җәмәгать хөрмәт тамашачылар, сез дә килешә торгансыздыр, чыннан да әйбәт җегет, шәп җегет, талантлы җегет. Ул Алыштыргысыз җырчыбыз. Алыштыргысыз, чыннан да. Ул Чүпрәледә алар бармак белән генә санарлык. Әйе. Рәхмәт инде, Син рәхмәт. бриллиант бөртегенә тиң җырчыларның берсе. Рәхмәт инде, рәхмәт. Әйме? Әле тагын Алла биргәнсе яшьләр арасында бар да җырчылар, бармы? Бар, бар, әлбәттә, Бармы? күп. Өйрәтәсеңме җырларга? Өйрәтәбез. Син инде минем уйлавымча, шулай ук мәдәният өлкәсендә эшли торган кешедер. Басып торуың, кыланмышың, җырлавың, сөйләвең, бөтен килеш килбәтең синең мәдәният хезмәткәренә туры килә. Кем булып эшлисең? Таныштыр. Мин Рөстәм булам, район мәдәният йортында автоклуб мөдире. О, автоклуб мөдире. Әйе. Күптән эшлисеңме? 21 ел. 21 ел. Молодец. Беттеме? Юк, әле юк. Бар, бармы? Киләсе кунакларыбыз бар. Җәвит абый, мин бит әле хәзер чакырырга да куркам. Тагын бер яшь кызыбыз белән таныштырып китсәм. Дим, Ринат, нигә аны таныштырып, таныштырып әле дип сөйләшергә кирәк. Син бит режиссер кеше, син режиссерский ход уйлап тап. Ринат, чакыр! Әйдә, бирегә чакырыйк әле. Иске Шәйморза авылы кызы Айгөл Каюмова. Эх, Шәйморза! Рәхимкулов авылы. Җәвит абый! Габдулла Рәхимкулов туган авыл йорт авылыннан. Килеш әле. Ай, рәхмәт төшкере. Эй, рәхмәт, бәгырем. Әле мин әйтәм, ник әйтмәделәр икән? Әле ул гына түгел име? Габдулла Рәхимкулов турында әле монда көннәр буена сөйләп торып, халык җырчысы сезнең авылдашыгыз булгач, сезнең райондашыгыз, моны бит рәхәтләнеп, дәртләнеп, горурланып сөйләргә кирәк, ә? Күршесе түгелме? Юк. Туганы түгелме? Юк. Юкмы? Җырлыйсыңмы? Җырлыйм. Бийсең, күренеп тора. Кем булып эшлисең? Мин Иске Шәйморза мәдәният йортының сәнгать җитәкчесе. Ох, шулайдыр шул, күренеп тора, сәнгать җитәкчесе. Рәхмәт, бәгырем. Сез утырыгыз, әкрен, утырыгыз, менә монда утырыгыз. Монда утыр, юк, син, Гөлназ, бас, бас, син бит әле монда чакырасың бар. Син нигә утырдың? Эшеңне җиргә җиткереп эшләргә кирәк. Киләсе кунагыбыз белән таныштырып үтик әле. Ул безнең Тәлгать Фахрутдинов. Рәхим ит, Тәлгать абый. Алыштыргысыз баянчыбыз. Көрәшчеләр егете ул ул. Чынны көрәшчеләр егете ул. Тәлгать, мин бит сине күргәнем бар. Мондый җегетләр кече Чынлыда гына. 2 метр, ситлер ярым. Тарт гармуныңны! Сыңлап килгән мәхәббәтем, сыңлап килгән сөюем, сиңа гына багышлана януларым киюем. Очрашулар көтә күңел, ләкин алда киртәләр, бар уйларым, бар юлларым, синең янга илтәләр. Очрашулар көтә күңел, ләкин алда киртәләр, бар уйларым, бар юлларым, синең янга илтәләр. Рәхмәт. Тәлгать дустым, зур итеп рәхмәт. Беләдер мин сине, беләдер мин сине күргәнем бар бит. Теге вакыт хәтерлисезме, кече җылга килгәч, 2 сәгать клуб каршында катып торды, клуб ачмадың син. Һа, әйттем әле. Ринат, бас. Гел утырып тора бу. Утыр, Ринат. Но, җегетләр, но. Менә тукта, ашыкма, ашыкма. Ул кунакны тагын чакырабыз, әле монда киләселәр бар. Менә бу җегет белән таныштырып китәйек. Арада бердән-бер сугыш, ай, хезмәт ветераны. Илгиз абый. Әйе, тыңлыйм. Таныштырсыннар әле, матур итеп тамашачыларыбызга. Илгиз абый безнең бик күп еллар элек үзебезнең район мәдәният йортында эшләгән ветераныбыз дисәк тә була. Ул менә бүген дә без аны калдырмадык. Бик матур уйный, менә нинди җыр җырлыйсың, шуның көенә бара. Шулай. Уйнаса уйный, уйнамаса Уйнамый. уйната алмыйсың. Юк. Илгиз абый, Насибуллин, Насибуллин. Бас! Эх, Илгиз абый, үзең дә шул гармун күрергә генә калгансың син. Шулай шул, шулай. Да. Гармун тарткан кешегә, эшчән кешегә ит кунмый инде ул. Шулаймы? Менә мин гармун инде белмәгәч ит куна, Аллага шөкер. Рәхмәт, Илгиз абый, зур итеп рәхмәт. Абый дип кенә эндәшәм. Абый дип, чыннан да, абый гына түгел, әзи. Әзиләр! Менә хәзер Гөлназ, Ринат, тагын нинди кунак калды? Тагын бер кунак кызыбызны чакырабыз. Ул да булса безнең район мәдәният йортында костюмерыбыз, декорация ясаучыбыз, костюмнар тегүчебез, гримировать итүчебез Рәйнә Бахитова. Анардан башка бер бәйләмебез дә үтми. Сәхнәнең бизәлеше өчен ул отвечать итә. Асса! Асса! Мине күргәч бөтен хатын-кызның башы әйләнә. Әллә шулаймы? Шулай. Ай, егетләр, Әйләнгәч ну кызлар, рәхмәт. Менә танышуыма чиксез шат. Тамашачылар мең тапкыр шаттыр. Чыннан да сезне күрүебезгә барыгыз да дәртле, барыгыз да бийсез, барыгыз да җырлыйсыз, барыгыз да уйныйсыз. Шуңа күрә җайлап утырыйк әле урыннарыбызга. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле тамашачылар, бүген бездә әйткәнемчә кунакта Дрожжаной Чүпрәле районының талантлы егетләре, талантлы кызлары, уңган булган мәдәният хезмәткәрләре үзебезне үзе алкышлап алыйк. Да. Ну, нәрсәдән башлыйбыз эшне, Ренат? Режиссер буларак, миндә шундый бер тәкъдим бар. Менә инде Гөлназ үзенең районы белән шулкадәр горурланам диде. Кая гына булсам да сагынып кайтам. Кая тудың, кайда үстең дип сорагач, Җавит абый, мин беләсеңме, мин Чүпрәледә үстем. Мин шунда тудым. Мин шуны яратам. Менә музей директоры буларак Чүпрәле турында бер-ике генә сүз. Әлбәттә, сөйлим. Утырып. Утырып. Менә Җавит абый, безгә Чүпрәле районына кайткан кунаклар, килгән кунаклар район атамасының килеп чыгу тарихын, тарихы белән аерым кызыксыналар. Әй. Күп еллар элек Иске Яңа һәм Чуаш Чүпрәлесе авыллары урнашкан урыннарга өч мосафир килеп урнаша. Беренчесе Алкай, Алмакай һәм Салмакай. Юлчылар юлда барганда яр кырыен, елга кырыена күреп, шунда ял итәргә уйлыйлар. Һәм инде юлчыларның берсе эссе җәйге көндә сусауны басар өчен менә шушы елгадан учына салкын суны алып эчәргә карар кыла. Әй. Суны йотып җибәргәннән соң бу су чүпрәле бит ди. Су чыннан да әче булган, чүпрә тәмен хәтерләткән. Бераз торганнан соң алар тирә-якларында күргәннәр чүпрә кебек күпереп торган сазлыкларны. Бу юлчылар өчен бу елга чүпрәле була. Һәм инде менә шул вакыттан бирле без әйтә алабыз, Чүпрәле шуннан барлыкка килгән диеп. Ах! Кем булдылар Чүпрәлене? Әллә сездә Чүпрәл чыгаралармы диләр? Юк инде мин Бездә беләм. завод юк. Чүпрәл, Чүпрә бит диде, бу ада гына. Әй, шул. Әй, шикәр заводында. Алмакай, Салмакай, Алкай. Алкай. Вай, малай исемнәре дә тапканнар, әйме? Салмакай дигәне ул мондый салмакай түгел бит. Юк. Чүпрәле. Но елга исеме шуңа бәйле булгач, мин бик шат, шуңа күрә Чүпрәлене яратабыз. Ни өчендер ерактаграк урнашкан булса да, Ульян өлкәсе белән чиктәш булса да, һәр вакытта барырга тырышабыз. Но соңгы вакытта Чүпрәле үзгәрде бит, ә. Дрожжанойны танырлык түгел бит, җәмәгать. Ул сәнгать, ул мәдәният, ул көнкүреш, ул экономика. Аллага шөкер бит, ә. Мин бит беләм, мин беләм, анда ул вакытларда әле юллары да юк чаклары, моннан 30-35 ел элек гастрольгә барган вакытларда, әйткәнемчә әле Тәлгать ул вакытта тумаган иде. Но эшли башлагач, клубны ачмаганын хәтерлим. Шуңа күрә зур итеп рәхмәт, таныштырып киттең. Мин нәрсә әйтәсем килә, дуслар, тормыш булгач төрле хәл була. Ул мәдәният өлкәсендәге уңышлар бер, ул авыл хуҗалыгы хезмәткәрләренең уңышлары шулай ук безнең өчен сөенеч. Шулай бит, менә мондый коры еллык, корылык елны уңыш өчен борчылдык, әмма дә кәефне төшерергә ярамый. Һәр вакыттагыча кәеф күтәренке, без оптимистик рухта менә бүген капка төбенә җыелып, рәхәтләнеп, җырлашып, күңел ачып, мәзәкләр сөйләшеп, бер хатирәләрне яңартып алыйк. Рәт, дустым, шулаймы? Шулай, шулай, бик Мәзәк хәлләр, ә? Мәзәк? Мәзәк. Булау. Нинди? Килимме? Давай. Бер яшь парның кавышкач, озак кына еллар балалары булмый. Аһа. Болар инде кая гына бармыйлар. Әйбәт башланды бу. Нинди генә врачка бармыйлар, нинди генә табибка күренмиләр, әмма ләкин дөрес диагноз таба алмыйлар. Әй. Бала юк та юк. Ахыр чиктә инде бер күрәзәчегә баралар. Күрәзәче әби әйтә, кайгырмагыз. Балагыз булыр. Әй. Инанып яшәгез. Ышанып. Ышанып яшәгез. Барың балалары туа, ләкин балалар сөйләшми. Балага 1 яшь тула, 2 яшь тула, 3 яшь тула. Опять-таки булар врачларга йөриләр, табибларга баралар. Опять диагноз куя алмыйлар. Опять күрәзәчегә баралар. Әби әйтә, кайгырмагыз дир, балагызга дир, 13 яшь тула дир, кыз балагызга дир. Эч исем әйтә дир. Шул әйткәннәр үлә, шуннан соң сөйләп китә. Бу бит ата-ана инде шуңа да шатланып китә инде, барыбер. Ышана. Ышана. Бала үсә, 3 яшь, 4 яшь тула, 5 яшь тула, 6 яшь тула, 13 яшь тула. Ниһаять, кыз беренче исем әйтә, Шарик ди. Йорттагы этләр егылып үлә. Аллага шөкер ди, әтисе әнисе инде бер исемне әйтте ди, Шаригыбыз гына үлде ди, без икәү исән ди. Ярар әле әттә әтмәде, әннә әтмәде. Тагын көтәләр, икенче исемне әйткәнне. Бер айдан соң кыз Мурка ди. Өйдәге мәчеләр егылып үлә. Аллага шөкер ди, икенче исемне дә әйтте ди, без исән синең белән ди, әтисе ди, кайгырма ди. Бер күп вакыттан соң кыз әйтте, әттә ди. Ну, әтисе кырына, юына, ята караватка, көтеп Газраилнең килгәнен. Тиннән хатыны чыгып килә йорттан. Нишләп ятасың, тор, күрше Ибрай үлде ди. Теге бала туу дигәннән кыз әйтә икән, әни, минем тулгагым тота башлады, мин бала табарга китәм инде. Эй, балакаем, эй, балакаем, больницага әйберләреңне әзерләдеңме соң, кирәк-яракларыңны әзерләдеңме соң? Әзерләдем. Нәрсәләр әзерләдең? Телефон, ноутбук, зарядное устройство дип әйтә. Тормыш? Шулай бит, а? Ул теге бала дигәннән. Торт! Тормыш ул җәмәгать ир белән хатын арасындагы мөнәсәбәт инде ул беркайчан да җәмәгать бетми торган темаларның берсе. Менә искә төшкәндә генә әйтеп китәм, Ренат әйме, теге берәү әйтә икән бит, судта бер ир судья сорау бирә икән, ни өчен аерылышасыз? Юк, мин бу хатын белән яши алмыйм. Нәрсә булды? Йокы бүлмәсендә кәҗә, куян, эт асрый. Туйдым, сасы, ис, чыдап булмый, иснәргә һава юк. Ну, судья инде, ну, моның өчен генә аерышып булмый бит инде. Тәрәзләрегезне ачып җилләтегез. Ә, ачарсың бар. Минем күгәрченнәрем чыгып шарыймга китә. Һәр нәрсәнең име, менә чиләгенә күрә капкачы, капкачына күрә чиләге. Шулай бит. Өйләнгәнме? Өйләнгән. Әйтәм, бик шат күренәсең. Балалар бар? Бар. Мәктәптә укыйлар? Берсе мәктәптә, берсе институтта. О, институтта уже. Шуңа күрә, болай сиңа караганда әле ул кадәр зур дип насый балаларны. Теге мәктәп балалары темасына кереп киткәч бит, берәү әйтә икән бит, бер малай кайтканда, "Әлте, әней, миңа әтинең фотографиясен бир әле, укытучы сорады. Нәрсәгә кирәк ул? Алып кил әле шул идиотны күрәсем килә, кем әзерләде икән синең дәресләреңне бүген дип әйтә ди. Шуңа күрә, ярар, балалар бәхетле булсын, акыллы булсыннар. Шулай бит? Талгат, килешәсең минем белән? Килешәм. Ничә ел инде Кече Чыңлыда эшлисең? Әле мин 3 ел гына. 3 кенә елмы? 3 кенә елмыни? Аңа чаклы кая эшләдең? Юк, Аңгыйцакта эшләдем мин 12 ел. Әйе. Аннан соң Северда эшләдем. Северда? Да. Анда шул нидер инде монтер, электро, Юк, теге багана башына менми. служба безопасности эшләдем. А? Служба безопасности эшләдем. Менә бүген кемне алып килгәнсез җәмәгать? Сакчы бар яныбызда. Рәхмәт. Мәзәкләреңне әзерләп тор. Менә Рөстәм, синең янга килим әле. Автоклуб. Мин инде ни өчен әйтәм, име, урып җыю вакытлары җитсә, язгы чәчү вакытлары җитсә, ул фермада шундый берәр бәйрәм булса, һәр вакытта да мәдәният бүлеге җитәкчесе чакырып китерде дә, автоклуб әзер бул, агитбригада төзеп шунда барасыз. Әлбәттә барабыз. 21 ел. 21 ел. Төшеңә керәме? Керә. Керәме? Бүген дә төшеңдә шуны күреп уяндың. Бүген дә күреп уяндым. Кайда чыгыш ясыйсыз? Менә бүгенгесе вакытта уборка, урып җыю эшләре бара, а? Ну, бу Бүгенгесе вакытта Җавит абый кырларга чыгып чыгыш ясадык. Ясадыгызмы? Әй, әлбәттә. Ярар. Бригада күпләр бар, ничә кеше? Кемнәр җырлый, бии, уйный, көлә? Бригадабызда 13 кеше. 13 кеше. Әйе. Син автоклуб хуҗасы. Автоклуб хуҗасы. Һәрберсенә җавап бирәсең. Бирәм. Да. Мәзәк хәлләр булганы бармысың? Барганда. Төрлесе булганы. Юк, аның иң мәзәге шул. Рөстәм, беләсеңме? Барасың име? Төшке аш вакытында иң тәмле ризык комбайнерларга, механизаторларга пешкән аш була. Ашаталармы? Ашаталар. Бик тоткарланып калдык, ашатмадылар. Ә? Җавит абый аның мәзәге барганда тегел кайтканнан соң гына булды. Давай. Бер мәзәк сөйлим әле. Син басып килергә яратасың инде. Менә ике дус очрашканнар. Берсе Гали, берсе Вәли. Очрашканнар да инде Вәли әйтә, "Карале дус, синдә кичә нинди тавыш булды соң? Чё-то ишетмичә калдым" ди. Юк, Гали, тавыш булмады. Тещам гөмбәгә агуланган ди. Бер айга 3 тапкыр. Бер айга 3 мәртәбә агуланган гөмбә белән. Эй, Вәли, кайгыртма, склероз ул. Кайгыртма әле, уза. Юк, Вәли, узмый. Ул гөмбәне бит минем өчен агулаган. Онытып җибәрә дә үзе ашый ди. Рөстәм, менә хәзер бит инде пандемия вакыты әйме. Ул теге склероз дигәннән бер ир әйтә икән. Берүк кибеткә кергәндә температурагызны үлчәтер өчен маңгайыгызга теге пистолетны төзәтмәгез. Бөтен хәтерне югалта. Менә склероз ясый. Нишләп дигәч, менә кибеткә сөт белән ипи алырга кергән идем. Шул пистолетны терәделәр, онытканмын нәрсә алырга, пиво белән балык алып кайтканмын дип әйтә. Менә, Гөлҗабырга шулай була. Менә кызлар кырына килим әле. Менә кызларны яратам инде мин. Кызларны яратмыйча мөмкин түгел, чөнки мәхәббәт менә шушы гүзәл матур затларга карагач туа инде. Шулай бит. Ә? Шулаймы? Әйе. Мәхәббәтсез яшәп булмый. Чүпрәледә бигрәк тә инде мәхәббәт өлкәсендә уңышлар сизелә. Анда балалар туу арткан диделәр быел, Аллага шөкер. Шуңа күрә, бәгырем, син бит инде данлыклы Шайморза авылында туган име, Абдулла Рәхимкуловның авылдашы. Бу авылда мәзәкләр булмыйча мөмкин түгел. Габдулла абый үзе бер мәзәк кеше иде ул. Бармы мәзәкләр? Бар, бар. Клубта эшләгән вакытта бар булганы булдымы? Клубта вакытында түгел дә инде, менә шулай урамда йөргән вакытта Менә әби шунысы бабайлар кирәк. анда. Менә шунысы кирәк. Шулай итеп инде эштән кайтып барам дип. Капка төбендә ике әби утырган. Безнең күрше әбиләр инде. Әй. Кайтып барам, эй, матур кызым, кил әле, кил әле диләр. Килдем инде булар янына. Сөйләшеп утыралар инде икәү. Эй, карале Солтания, дир, бездә, безнең дә бит шундый матур яшь чаклар бар иде, бездә шундый яшь идек, матур идек, дир. Особенно мин, дир. Икенчесенә инде. Ә хәзер кара безгә бу шундый картлар ямьсезләр. Особенно син, дир. Ике хатын утыралар икән. Янәшә. Берсе борылып караганда, карале, карале да. Ике ямьсез, шаккатмалы кит, бигрәк ямьсезләр, карале, карале дигән тегесе. Күрмисеңме, бу бит көзге, без аннан күренәбез дип әйтә. Юк, авыл бәзәксез булмый инде ул. Авылда бөтен бәзәк авылда. Шулай бит инде. Ул тормыш көткән кеше, ир белән хатын, анда инде эш вакытында механизаторлар арасында, ул фермада эшләүчеләр үзе бер тарих инде, шулай бит. Аларның эшләгән, менә монда Камил Җәвиткә килеп сөйләгәннәре бар, биш хак катам, әйтәм, бу тормышта булган хәл микән димен. Шуңа күрә, Рания, бардыр мәзәк? Мәзәк дип инде. Авыл кызы бит. Авыл кызы. Кайсы авылдан? Була Искишледән мин, Чүпрәле районыннан. Искишле. Искишле. Районда торам инде. Ну, күренеп тора син районда торган син. Синең кыламыш, синең кыяфәт, синең ни, шуңа күрә теге кая торасың дип кенә юри генә сорадым. Бер ир әйтә икән. Мин менә әгәр дә кунакка барып, берәр җиргә дуслар белән очрашкач, ишеп кайтасы булса, мин һәр вакытта да кесәмдә язу йөртәм. Тегесе, анда нәрсә язылган соң? Анда язылган, минем адрес язылган. Әһә. Ну, нәрсә, ну, әгәр дә инде шул язуга карап, мине илтеп куялар өемә. Ну, анда нәрсә дип язылган инде? Париж, Жорж Буш проспекты. Син бит Чүпрәлдә торасың. Ну, шулай да ике тапкыр Парижда булып кайттым инде, дип әйтә. Очраган тегәргә. Ә, мәзәк. Мәзәк дигәннән менә килгәндә бер машинада күрдем әле бер язу. Чынлап, бәлки күргәнегез дә бардыр. Рульда минем хатын утыра. Ходай Тәгалә сезне үзе сакласын дигән. Шулай булырга мөмкиндер бит? Булырга мөмкин. Мөмкин. Менә Юк, ул машинага язулар анда, менә Ш хәрефе, менә безнең бит инде, мин үземә хөрмәт дип карыйм инде, бөтен машиналарга да бит знак куялар Ш хәрефе. Шакиров дигәнне аңлата инде ул. Кыш көндә Шакировлар күбәеп Минем дә китә. машинада Ш хәрефе бар. Ул инде аны бит ай, кырып алып та булмый, тора шулай. Торамы? Тора. Тора Мин шул. сезне хәтерләтәм. Әйе. Әйе, шуңа күрә, юк. Берәү әйтә икән бит, әгәр дә син менә алдагы машина артыннан барасың икән, машина артыннан, әгәр дә ул машина, име, яңгы, шал таяз көнне шул машинаның, име, дворник эшли башлый икән, димәк, бу машина сулга борыла. Аңладыгызмы? Әгәр дә алда барган машинаның аяз көнне дворник эшли башлый икән, димәк, бу машина сулга борыла. Һәр вакытта да учебный машинага утырган курсантлар, алар бутыйлар. Поворот яндыргамы, теге дворникны кабыздыргамы, тормозга басаргамы, газга басаргамы, шулай бит? Үзең рульдә йөрисеңме соң? Йөрим. Ах. Ничә ел стаж, әйт. Ничә ел стаж? Стажмы? Стаж. 8 ел. 8 ел, Аллага шөкер, күп йөргәнсең инде. Теге бер малай да әйтә икән, минем әни машинада шундый стаж йөри, яшен кебек тиз йөриме дигәч, юк, менә чыккан саен бер баганага бәрелә инде дип әйтә. Рульдә йөрисеңме? Син дә йөрисеңме? Ах, алкышлап алыйк әле. Менә нинди кунаклар. Анда телефон шалтырый. Гафу бит, телефон шалтырый, аңлыйм, әйеме? Телефон нәрсәдер, ни? Телефон шалтырый. Әйе? Да? Бүләкләр килеп җитте. Килеп җиткәннәр. Каршы алыйк, нәрсә килергә тиеш иде? Бик күп күчтәнәч килергә тиеш. Күчтәнәч? Буш кул белән килергә өйрәнмәгән. Барган җиргә гел Әйтәм мин әйтәм. Кына утырабыз. Рәхмәт. Каушап калды. Нишләп мин әйтәм, болар буш кул белән килделәр. Мин бит беләсезме, җәмәгать, ул каян гына килсәләр дә, менә төя дә бүләк, төймә дә бүләк, дөя дә бүләк дип әйтәләр. Но мин әйтәм, Чүпрәле кырларында пешкән икмәк, тоз, я булмаса бер нәрсә күчтәнәч. Менә җәмәгать килеп җиткән. Каршы алыйк. Каршы алыйк. Кара Илгиз абый. Бүләк кенә алып чыгабыз дип кереп киттеләр. Юк, кая йөриләр соң инде болар, ә? Кая соң инде болар, эй? Дрожжанойлар, сез кая? Уйна әле гармунны. Тарт әле, чыксыннар әле. Җәвит абый, без кая барсак та бит буш кул белән килергә өйрәнмәгән. Менә монысы безнең иң кадерле әйберебез. Тукта, чыгып бетсеннәр әле, монда бу монда бит халык күп. Мондарак бас, мондарак басыгыз. Таралып бастык. О! Карале, сез үрчедегез бит. Дрожжи бит. Ну, Ренат. Җәвит абый, безнең иң кадерле әйберебез, уңдырышлы җиребез, чернозем. Әгәр кичтән кирәк сәбәп тыксаң, иртән алмасын эзе башлыйсың. Ә монысы инде иван-чай, мәтрүшкә һәм чүпрәле чәе. Рәхмәт, монысы хатынга, монысы миңа. Ә менә монысы Җәвит абый агротранспорт җитәкчесеннән, аларның бакчасыннан бал, вареньелар. Монысы Сезгә алар бүләккә. бакчасы, аларда, алар, алар бакчасыннан. Ансы да алар бакчасыннан. Ай, Алар җәмәгать. җимешләреннән сыгылган. Зур итеп рәхмәт. Менә бит беләм мин чүпрәлеләрдән шундый буш кул белән килмәсен. Ә монысы безнең уңган киленнәребез пешергән мишәр бармаклары. Бармак? Бавырсак тора. Бавырсаклары, бармаклары. Сездә бармак диләр. Әйе. Бар, безнең якта төш диләр, бавырсак диләр. Ну сездә бармак диләр. Ну бармагымны кабып карыйм инде. Тәмлеме? Да. Да. Җәвит абый, иртә таңнан пицки магы пешердек. Безнең һәр бәйрәмнең төр ризыгы ул. Пицки магы. Мич кыймага. Пицки магы. Тегеләй. Да. Ничә күкәй астыгыз камыр? Бик күп инде, бик күп. Бик күп күренеп тора. Ой, бик уңган, рәхмәт бик зур. Монсы тагын Җәвит абый, фермерларыбыз үстергән каз, туганнарың, дусларың безнең белән бергәләп авыз итәрсең. Рәхмәт! Чыкал җирендә үстергән суган. Кайда? Чыкалда. Чыкалданмы ни? Әйе. Чыкалның суганнарымы? Әйе. Ах! Шуныкы. Менә аш йөрәк аш суган бәрәдәйгә туган. Ничә чагы диде. Кыр батырын хәтерләтә. Җәмәгать, һич яшерен батырын түгел, быел суган уңмаган, су сибәргән отканбыз. Аллага шөкер, зур итеп рәхмәт чүпрәләргә. Ә бусы махсус сезнең өчен йомыркалар. Төрле-төрле. Төрле-төрле шул, хөрмәтле дуслар. Менә бу дрожжоныйда үстерелә торган. Бусы нәрсә күкәе соң моның? Перепелкалар. Бу перепелкалар. Перепелка, монысы тавыкныкымы? Әйе. Тавыкныкы бармы? Юк. Балтын түгелме? Юк. Юкмы? Рәхмәт. Рәхмәт, зурлар, зурлап килгән өчен, хөрмәтле дуслар. Тотып тор. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле кунаклар, сезне гел чакырып кына торасы икән. Алла, әле бу кадәр күчтәнәч белән килгәннәре юк, ап килгәннәре бар ие, но чыкалы суганнары әле моңа чаклы булмады. Зур итеп рәхмәт! Туган ягы дип сине әйтсәм дә асымам, Гүзәл ягы дисәм дә асымам. Балкыйсын чүпрәлем, күңелем түрендә, Ташкыннар китергән ясыман. Энҗедәй саф җилләр туган як кырында, Җилкетә игеннәр рәшәсен. Тапмындарак бәхет, ал кояш яктаныр, Чүпрәлем күгендә яшәсен. Тапмындарак бәхет, ал кояш яктаныр, Чүпрәлем күгендә яшәсен. Бирдең син хыялга, очарлы канатлар, Үрләргә омтылган чагында, Урады чәчәккә мәхәббәт гөлемне, Гөлләрем назга зар чагымда, Энҗедәй саф җилләр туган як кырында, Җилкетә игеннәр рәшәсен. Тапмынарак бәхет, ал кояш яктаныр, Чүпрәлем күгендә яшәсен. Тапмынарак бәхет, ал кояш яктаныр, Чүпрәлем күгендә яшәсен. Раша мин сиңа рәхмәтем яңартам, Маяк син язмышым күгендә, Туган як, торган як, бөтен гомергә Җыр булып калырсың күңелемдә. Энҗедәй саф җилләр туган як кырында, Җилкетә игеннәр рәшәсен. Тапмынарак бәхет, ал кояш яктаныр, Чүпрәлем күгемдә яшәсен. Сафмынарак бәхет, ал кояш яктаныр, Чүпрәлем күгемдә яшәсен. Чүпрәлем күгемдә яшәсен. Чүпрәленең сандугачы Рөстәм Низамов. Ай, Рөстәм. Менә бу җыр белән син Чүпрәлене никадәр яратканыңны әйтеп бирдең. Хөрмәтле дуслар, Чүпрәле туфрагында туган безнең талантлы шәхесләребез бихисап. Аларны әйтмичә мөмкин түгел. Менә мин театр өлкәсендә зур казанышларга ия булган һәм инде сезнең районыгызның даны ул да булса талантлы егетләребез, талантлы артистларыбыз, Камал театрының әйдәп баручы артистлары Ринат Таҗетдин, Алсу апа Гайнуллина, Идият абый Султанов, әле Абдулла абый Рахимкулов, әле халык артисты Илсаф сезнең якташыгыз. Шуңа күрә Рафик Таҗетдинов. О, урынын җыяктабыз. Кем? Фәнис Сафин. Фәнис Сафин. Тагы кемнәр бар? Илсаф. Әйттек. Алсу Әбелханова җырчылар. Менә бит, менә җак, ах, алкышлап алыйк әле. Рәмис Әймәт. Рәмис Әймәт. Әйе. Эй, нинди язучылар, нинди Фирүзә шаг. Сибгатуллина безнең районнан. Алсы, менә Әйе. Монда утырсак, җәмәгать, без хәзер бөтен авылны барлап, бөтенесен хәзерни. Иләсеннән җебенә чаклы тәфсилләп барысын сөйләп чыгабыз. Рәхмәт, ну җырың ошады. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле кунаклар, иң күңелле момент ул да булса серле сандык. Бу рубриканы яратасызмы? Яратабыз. Менә авылда Кәмит Җәвитне караганда өлкәннәрнең әйткән сүзләрен ишеткәнегез бармы? Нәрсә әйтәләр? Минем әни болай әйтә. Нәрсә ди? Кызым ди. Килгән вакытта ди, Җәвит абыең авызыңа сукмый сора ди. Бу сандыкта нәрсә? Озын әйберме, кыска әйберме, таза әйберме, юан, ябык бәләкәй әйберме ди. Шуны сора ди, ул ди, әйтеп бирергә мөмкин ди. Бу ничкә әйбер? Так. Әниеңнең бу Соравына җавап бирәм. Әниеңнең исеме ничек? Алсу. Алсу апа. Кызың бүген бездә кунакта. Сандыкта нәрсә икәнен нык беләсе килә инде. Но әйткән сүзләреңә зур итеп рәхмәт. Нәрсә икәнен менә хәзер үзең дә уйлап әйтерсең, ярыймы? Бу борынгы җиһаз. Бик борынгы җиһаз. Төрле заманнарда төрлечә итеп эшләнгән. Агачтан да ясалган, тимердән дә ясалган. Уйлыйбыз. Һәр йортта бар. Бар. Аның белән нишләп була? О, бөтен нәрсәне эшләп була. Иң кирәкле әйбер. Иң кирәкле әйбер. Хатын-кыз эшлиме аның белән, ир-атмы? Ә? Хатын-кыз эшлиме, ир-атмы? Хатын-кыз да эшли, ир-ат та эшли, балалар да эшли, бөтен кеше дә эшли. Төрле формадагысы була. Кашык? Чәч тарак. Дүрт почмаклысы да була. Чәч тарак. Җавит абый комган түгел микән? Дөрес, түгәрәге дә була. Так. Озынча. Озынчасы да була. Була, була. Озынча, түгәрәк. Аһа, карап алыйм, үзе дә белми, итегә дә кызык. Шакмаклысы да була. Ул әйбер белән һәр көнне эшлибезме без? Һәр көндә кулланасыз. Ирләр дә һәр көнне кулланамы? Монда син генә сорау биреп утырасың. Син инде әллә кайчан әйтергә тиеш. Ирләр дә куллана, көн саен кулланасыз. Менә бүгенге кеше көндә, мондый көндә көн саен кирәк. Калакмы? Әйе. Кашык Кемнәрсә турында дидем. уйлый, берсе комган, берсе калак. Ашыйсы киләме? Йә, егетләр, сез Хуҗалыкта бик кирәкле җиһаз. Хуҗалык өчен нык кирәк әйбер. Балаларда. Балалар, балалар аны яраты. У, балаларга бирсәк. О, рәхәтләнеп бала. Ну, Телефондыр инде. Юк. Телефон түгел. Электрик. Элек хотя бы. Тырма. Биресең балаларга тырма. Хәзерге балалар аны тырмамый. Алар ялгыш куелган тырмага басып, маңгаена шап итеп бәргәч кенә белергә мөртләр нәрсә икәнен. Җәмәгать. Өйдә бөтен әйбер бетте бит. Менә бәләкәй чактаймы, аның белән нык уйный торган идек без аны. Бәке. Ә? Бәке. Юк. Аны соңгы вакытта пластмасстан да ясыйлар хәзер. Элек тимердән, агачтан гына иде. Ул ярыла торган, мин аны агачтан ясаганнар хәтерлим әле, ярыла торганнар, аны әйткәйләр ямый торганнар, ябештерә торганнар, аннан куллана торганнар, аннан алар киптерергә куя торганнар. Курай. Курай. Синең курай. Җәвит абый безгә бигрәк авырны куйгансың. Авыр түгел. Авыр инде. Озынчасы бар, түгәрәге бар, шакмаклысы бар. Но өч почмаклысын күргән юк. Булырга может. Агачтан, тимердән, көнкүреш әйбер, бүгенсе эссе көндә иң кирәкле әйберләрнең берсе. Көн саен кулланасыз. Бигрәк тә эссе көндә. Табак. Менә, менә миңа кирәк уже, менә, эх, шул булса, менә шул, шул, шунда балалар, менә шунда, ә? Тазмы? Ә? Таз. Тазик. Ниһаять. Җәмәгать, үзем дә тирләп пештем. Инде шул тазга кереп утырасы килә башлады. Таз, балалар! Я ышанмасыз, дуслар. Ай, көн күреш. Ышанмыйбыз. Түгәрәк. Түгәрәк. Бармы мондый тас? Бар, бар. Бармы? Бар. Ярар. Булгач бирмибез инде. Рәхмәт. Но бездә Ренат шулай. Кем дөрес җавап бирә, шуңа бүләк. Бүләк инде сездә үзегез бүләк. Үзең бүләк алып килдең. Әйе. Шуңа күрә, ну, бүләк бирәм инде мин. Бүләк ул җаза. Шигырь, җыр, анекдот, бию синең карамакка. Булган случай. Булсын. Бу бер Син ал сөйләп кенә котылмакчы буласың. Әйе. Җырлый беләсеңме? Бер куплет тиз иде. Аннан сөйли. Бер нинди булган хәл. Давай. Мәзәк кебек инде. Яра, яра. Туй бара. Һәр туйда бит инде һәрбер авылның бар үзенең язучысы, шагыйре. Әй. Монда котлаулар бара инде, туй бара. Барса яшь парларны котлыйлар. Бу инде икенче переворотtan соң, барса әзрәк кенә инде йомшарганнар. Әй. Килеп җитә авылның шагыйре дә кунакта була инде яшь парларны, яшь парлар туенда. Менә давай син безнең авылыбызның шагыйре, менә яшь парларга багышлы берәр шигыреңне давай сөйләп кит. Ну, теге шагыйрен әзрәк кенә ниткән, йомшарган, теге торып баса инде. Пожар! Дир. Кем кая сикерә, кем тәрәздән, кем ишектән, ну кемнең дә белә сикерми бит. Кая барасыз, бу минем шигыремнең башы гына әле дип әйтә бит. Рәхмәт, Ренат, рәхмәт. Такмаклар китте. Әйдәгез. Тарт гармуныңны. Ерак юлны якын итеп килдек Җәвиткә. Ерак юлны якын итеп килдек Җәвиткә. Рай, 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 рита, рита, рай. Рай, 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 рита, рита, рай, рай. Яшкән өчен зур рәхмәтләр, дыржан уйлардан сәлам. Яшкән өчен зур рәхмәтләр, дыржан уйлардан сәлам. Рай, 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 рита, рита, рай, рай. Рай, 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 рита, рита, рай, рай. Сәламнәр бүләксез булмый, татар мишәрсез булмый. Сәламнәр бүләксез булмый, татар мишәрсез булмый. Рай, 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 рита, рита, рай, рай. Рай, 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 рита, рита, рай, рай. Җәвит абый күзләр кысма, мишәр кызлары тешле. Җәвит абый күзләр кысма, мишәр кызлары тешле. Рай, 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 рита, рита, рай, рай. Рай, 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 рита, рита, рай, рай. Безнең халык кызыл канлы, әллә бер биебезме? Безнең халык кызыл канлы, әллә бер биебезме? Рай, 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 рита, рита, рай, рай. Рай, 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 рита, рита. Ибез, рай, рай, рай. Хоп! Рай, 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 рита, рита, рай, рай. Рай, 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 рита, рита, рай, рай. Очрашулар ешрак булсын бездән сезгә шул теләк. Очрашулар ешрак булсын бездән сезгә шул теләк. Рай, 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 рита, рита, рай, рай. Рай, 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 рита, рита, рай, рай. Җитәр инде күп җырладык, тәмам итәргә кирәк. Җитәр инде күп җырладык, тәмам итәргә кирәк. Рай, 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 рита, рита, рай, рай. Рай, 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 рита, рита, рай, рай. Рай, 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 рай. Эй, рай дип әйтәр, оҗмах өе сезнең белән. Эх, җәмәгать. Менә заманасы шундый бит, әйтәләр икән бит. Эх, бүгенге заман. Элек без оҗмахта яшәгән идек дип әйтә ди берәү. Нишләп? Рай, оҗмах, райисполком, райпо, райсовес. Хәзер тамукта яшибез, администрация дип әйтте. Зур рәхмәт такмакларыгыз өчен. Балам һәр чак язайларын, Җәй җиткәнен тургай моңнарын, Туган ягын һәркем сагынып кайта, Аваз салган җирен сабан туйларын. Әй, чүпрәлем минем, оҗмахка тиң җирем, Бәхетебез читкә бакмасын. Имин булсын халкым, тыныч булсын күгем, Чүпрәлем минем, оҗмахка тиң җирем, бәхетебез читкә какмасын. Имин булсын халкым, тыныч булсын күгем, бәлаләрдән Аллам сакласын. Сагыныпла кайтам туган җирем, синдә акты гомерем таңнары. Елда шулай парлап узам һаман, туып үскән авыл урамын. Әй, Чүпрәлем минем, оҗмахка тиң җирем, бәхетебез читкә какмасын. Имин булсын халкым, тыныч булсын күгең, бәлаләрдән Аллам сакласын. Әй, Чүпрәлем минем, оҗмахка тиң җирем, бәхетебез читкә какмасын. Имин булсын халкым, тыныч булсын күгең, бәлаләрдән Аллам сакласын. Кылым гөлләренә, алсуланып аккан таңыма, туган туфрак кына җылы бирә, сагынудан туңган җаныма. Әй, Чүпрәлем минем, оҗмахка тиң җирем, бәхетебез читкә какмасын. Имин булсын халкым, тыныч булсын күгең, бәлаләрдән Аллам сакласын. Әй, Чүпрәлем минем, оҗмахка тиң җирем, бәхетебез читкә какмасын. Имин булсын халкым, тыныч булсын күгең, бәлаләрдән Аллам сакласын. Имин булсын халкым, тыныч булсын күгең, бәлаләрдән Аллам сакласын. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле кунаклар! Ай, рәхмәт! Чакыруың өчен рәхмәт, Җәвит абый! Һәр кемгә дә туган җире кадерле. Шуңа күрә кендек каны тамган җирде беркайчан да онытмагыз, аралар өзелмәсен. Һәр вакыттагыча әниләрегез, әтиләрегез янына ашкынып, шатланып, куанып кайтырга язсын. Шатлыклы мәшәкатьләрдә генә очрашырга язсын. Күчтәнәчләрегез өчен, җыр моңнарыгыз өчен, мәзәкләрегез өчен зур итеп рәхмәт. Ринат дустым, чакырганны көтеп тормагыз, килегез, капка төбе һәр вакыт сезнең өчен ачык. Әйдә, хөрмәтле дуслар, бүгенгә саубуллашабыз, исән сау булыгыз, үзегезне саклабыз. Без сезне яратабыз.